Bizning Сәминә икенче. Бөтендөнья Татар Конгрессы башкарма комитеты оештырган беренче бәхетле балачак интернет конкурсында Нурлаттан Кояшкай балалар бакчасында тәрбияләнүче Сәминә Усманова икенче урынны алды. Сәнгатьле сөйләм номинациясендә Габдулла Тукайның Су анасы шигырен сөйләп, тамашачының мәхәббәтен яулый ул. Сәминә 4 яшендә генә булуына карамастан хәрефләр таный, иҗекләп укырга һәм дөрес итеп язарга өйрәнә. Тәрбияче апалары сөйләгән һәр әкиятне хәтерендә калдыра. Моннан тыш ул бик матур итеп шигырьләр дә сөйли. Кызның шул сәләтен күреп алган тәрбиячеләре әти-әнисенә Бөтен дөнья Татар Конгрессы башкарма комитеты оештырган бәхетле балачак интернет конкурсында катнашырга тәкъдим ясый. Бу бәйгедә чакыруга талгаштан соң без бик теләп катнашырга булдык. Безнең балаларыбызның сөйләм телләре бөтенесенең дә бай, менә Сәминә безнең менә сөйләм теле бай, аның сүз байлыгы тирән, аның һәм без бергәләп атын шушы конкурста катнашырга, аның әти-әнисенә дә кызыксыну уянды, һәм бергәләшеп бу конкурста катнашырга булдык. Бергәләшеп күп шигырьләр өйрәндек, аны кабатладык ул шигырьләрне һәм бу конкурста үзебезнең эшебезне җибәрдек. Сәминә бәйгедә иң яшь катнашучы була. Шуңа да карамасан ул 5 шигырен яттан сөйләп бәйгегә җибәрә. Җиңүчеләрне интернет тавыш бирү юлы белән ачыклыйлар. Сәминә без сәнгатьле сөйләм номинациясендә күп санлы көндәшләрен артта калдырып, икенче урынны яулый. Анда кызлар, малайлар, алар сөйләделәр. Җадыла, биеделәр, күп кеше иде. Татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә, гореф-гадәтләрен саклап калуда безнең Кояшкай балалар бакчасы бик зур эш алып бара. Бу эшләр бигрәк тә балаларны тәрбияләгәндә, ата-аналар белән эшне оештыруда һәм төрле конкурсларда катнашуда бигрәк тә чагыла. Әле конкурсларда катнашып калу гына түгел, зур юрләр яулавыбыз бу инде безнең эшебезгә бик зур бәя бирә. Һәм без Усманова Сәминәне шундый зур конкурста катнашып, икенче урын яулау белән чын күңелдән котлыйбыз. Һәм инде безнең балалар бакчасында шундый сәләтле балалар булуы белән бик горурланабыз. Узган атнада Казан милли мәдәният үзәгендә шаулап гөрләп бәйгенең йомгаклау тантанасы узды. Сәминә анда Габдулла Тукайның Су анасы шигырен сөйләп, тамашачының мәхәббәтен яулады. Җәй көне ысык һавада, мин суда каенам, йөзәм, шәҗәрәдә моным шумам, башым белән суны сөзәм. Сура чабып сәгать ярым уйнагач, инде сәгать бер сәгать тиләмәм дип уйлагач, йөгереп чыктым судан, тиз-тиз киендем эс-баш, куркам үзәлендә, Юк юлында юдашам, бер вакыт китәм дигәндә, төште күземә басмада. Карасам, бер куркыныч хатын утырган басмада. Билгеле 30 куплет шигырны өйрәнү әти-әнисеннән башка булмас иде. Сәминәнең әнисе ДФМ Нурлат радиосы баш мөхәррире Алсу Усманова кызының ана телен белеп үсүенә зур өлеш кертә. Мин баланың татар телендә сөйләшүен бик теләгәнем. Бала туганнан белән татарча сөйләшә идем, ул шулай безнең ике телне дә бик яхшы беләм. Су анасына килгәндә без аны баштан аудиодискасын тыңлый башладык. Машинада барганда кабыза идем дә, бала Сәминә үзе сорый иде. Әни су анасын кабыз дия иде. Аннары минем белән 1-2 көн эшкә килгәч, мин аңа шулай менә бераз акча бирдем дә, кызым, әйтәм, бу синең хезмәт хакың. Шулай итеп, нәрсә алабыз дип сорадым да, әйдә китап алыйк ди. Әйдә су анасын алыйк ди. Без китап кибетенә бардык да, китап сата торган кибеткә. Шунда Габдулла Тукайның Су анасы шүрәле булган бөтен шулай әкиятләр тупланган китапны алдык. Һәм шуннан инде мин кызыма Су анасын йоклар алдыннан гел аны укыйдым. Шулай сизмәстән кызым да үзем дә без Су анасын яттан өйрәндек. Әйе, бәхет төшенчәсен кем ничек аңлый? Ә менә булачак дисәк, аңа һәр вакыт бәхетле диясе килә. Сәминәнең бу беренче җиңүе дә Сабига бәхет алып килсен, һәм бу зур җиңүләрнең башлангычы булсын иде дип телисе килә.